Tegat nalaga etkerim, her menge doktor İsmail'lere kavuştu, men kadar ona ismeyim. Gerek habirem. Hayır, rahmet. No mening dipiridamol аналогы бар инде. Әлбәттә, канды нитергәрәк тромболар була тибитендә. Ябыша немеләр шуга бүтән канды тазарта торган, итә торган даруларды улар прописывать итәләр инде. И үзләре больниста булганда капитәләренә система аша инде. Өйдә менә улай. Шул. Men mana nice mageşenen horagaным бар ebe, hüleşkenim бар, nice gerek başlanıp kite ol tip. Biri hele elimin etkeni yok, süs köre başlanım, ya olma niceiklerdi. En birinci simptomda ular üşüyüden başlaydı. Nık etip üşünüm deydi. Hem üşügenlikten hon mana niceiklerin organizmın adraktagi üşüp başlaydı. Hem şu hinin test berhen COVID kaylana. Demek bizde gara oltırgan tamaşaslarga şunu aytırga kerektir. Üşüden haklanırga kerektir muğayim. Şulay bit. Мин килешәм. Был да шундай факторлар инде эстә һине теге нитеп китүен теге провоцировать итеп китүен әйтә микән. Шуга әйтәләр бит йылы һыу күбрәк исергә кирәк дип. Гомумән һыу исергә, ну күбрәк йылы һыу исергә кирәк именно. Аземнурова кан куйруын нисектер менә организмда нисек тоягы ул теге белмәйм. Гомумән әйткән нисек белергә һинең каның куйырган юк микән? Былай мин нимәле әйтә алмайм. Былай ул һизелмәй үзеңдә. Ул, насколько мин понимаю, что ул больше шул теге свертываемостька йогынты яһай. Шунан тромба возникать итүенә нимәгә инде. Ә былай үзеңнең нитүеңдә ул һизелмәй ул артык. Mana hadi hinin tavgi simptomlar berdi. Hin 4 analiz berdim teyin. Aның антитела ПЦР muğayim bergeninde. Немеле беренчеһендә шул улар икеһе беренче чисты ПЦР булдылар, бер тапкыр частный клиник, ике тапкыр частный клиникала и больництагы ингән вакытта һәм шунда алдылар, кандан алдылар инде уже антителага G и M дип атала бит инде. Унда вот тоже не подтвержден, G-ла булманы, получается, M-да булманы. Әле миңа ике тагы бер азнанан һуң тәкъдим итәләр, но әйтәләр инде надо сдавать на тагы берде уже антителага, шунда гына беләсәкмен мин авырыныммы сынапта ковид менән юкмы. Ну, антитела булган. Демәк, һиңә был диагноз әле бер хәле төвәлеген һинеке ковид дип куймаган. Әмма һинең хәлең әлисә 20 көндән ашу хөрп битме, шулай. Ну, беләһеңме менә ул бит мин гомумән больницада яттым. Унлар бөтәһе лә шундай симптом белән. Бөтен мине иргәлә ятканда уларның икенче симптомдары булманы. Шуга без бөтәбез дә бер авыру белән авыру. Бер тава белән тын алдык унда. Унда бит маскага киергә тырышаһың ул больниста булһаң да. Ну, барыбер ул хакланып буламы инде. Иргәлә сүз күреп ата, нитеп ата, теге күрһүлдәп ата, иргәңдәге тын ала алмай там нитеп. Шуга ул без, например, больниста булган бөтәһе лә барыбер авырмаганы ла авырып китәсәгәндә. Шуга Ирина исемле безнең аккаунтта язалар, минең кулым ойый төнен, кан насар йөри. Димәк, ул мугаим кул оюы яумы аяк оюы, шулай ук ошо кан куйруын һиздерәләрендә. Шулай ук Дамир Тазит дөньяда Зиннур кустым һаумыгыз, мин бик шат һезне күрүемә дигәндәр. Бул теге шатлану яхшы, әлбәттә без борсылдык һинең өчен, чөнки мен һинең социаль селтәрдә бик куркыныч монда танауга куелган трубка менән күрдем дә, ысынлап йөрәгем ошайтып әрнеп исем теге әйләнеп сыккандай булды. Мондай фотолар күбрәк кирәктер ул. Шулай бит, халыкка бит теге үзе күрмәенсә, үзе ошо сир менән ничек әйтергә, күз очрашмаенса, ул бара ышанмайса. Шулайдыр, гомумән халыкка ысынлап та yetkерергә кирәк ул. Бу бүтән куркынысын дип әйтәйкме, серьезность этого немен авыруның. Чөнки менә мин беренче көн эләктем, әле шул трубкалар куйманлар, һин әйткән, башта столовый, бывший столовый переоборудованная немәгә инде, палатага. Ул коридорда. Менә шул коридорда беләһеңме, төн йокланым, коридорда ис китерлек инде. Бер туктавыз реанимациягә алып киттеләр, кешеләр кыскыра. Кешеләрдә ул менә военный полевой госпиталь менә, ну ис агыл китә инде. Мин беренче көн в шоке просто. Төндә үткәргәс, гафу итегез киттем, бәдрәфкә и обморокка егылдым, нехватки кислорода. Шуннан барып мине алдылар уже кислородтың менә нимәне. Ундагы булган афәтте караһаң, күрһәң, мин готов 1 ел маска кисмәй йөртергә. Зиннур менә ничегрәк
больницага баргансы тиклем үзегездә хәлегез. Әле өегездә ятып кына дәвалану мөмкин түгел. Бәлки һез больницага, дәваханага баргас, ошо ковидты юктырып аураганыгыздыр, кем белә? Беләһегезме, монда бернисә бер әйбер бар инде. Бу ысынлап та бик дөрес сорау, чөнки безнең табиблардан тарафынан гомумән безгә эшләнгән действующий протоколларыбыз юк. Һин моны үзеңдән авырый башланың икән, һин нимә эшләргә белмәйһең бит инде. Һәм һиңа бөтен яктан врачка сакырттың, менә мәсәлән, миңа врач 3нче көненә генә килдем. Уны беренче скорый сакыртканда 10 сәгатьтән килде. Гомумән ул нык кыен әйбер. Һин аны нимә эшләргә белмәйһең. Авырганда и сразу антибиотик принимать башлай. Әле моны күп кенә врачлар, табиблар, шул ук моны Глебов, моны әле безнең ковид госпитальдан сыграют, Новосибирскидан бер бик әйбәт кенә бер агай тоже, фамилия Г-га тоже баштан сыкты. Шул алып бара бернисә инде. Улар бөтәһе советовать иттеләр, авырый башлаһаң, антибиотиктан башламаска. Чөнки антибиотик ковид менән көрәшә алмай, вирустар менән көрәшмәй. Ул бактерия менән генә көрәшә. Ә һин сразу антибиотик исә башлагансаң, һин үзеңдәге истәге булган яхшымы, насармы бактерияларыңды үлтерә башлайсың. А ковид ул барыбер берничә йогынты яһамай. Шуга моны уның үзләренең хәзер яңа протоколлары уже сыга башланнар. Антикоагулянт исәләрендә шул кан нитә торган даруларда һәм башкалары бар, ул интернетта да табырга мөмкин уларда. Шуга мин теге моны һин әйтүеңдә монда беренче авырый башлагас барбыр теге симптомдарында һидәһең бит инде. Еще берничә 7 көн подряд бер үк нимә булгас, уже һин аңлайһың, что-то не то икәнен. И температура үсә генә бара, ул кәмемәй. И тын алу, задыхаться итә башлайһың. Задыхаться башласаң, нимә эшләргә? Интернетка инепме, кайдан инепме, ниндәй дару эсәргә, ниндәй бар, шуны эсә башлайһың. Вот шундай нимәләр була инде. Шуга ысынлап Эльвира Искәндәровна я да Әхмәтьянова, ул теге республика халык җәдүдәге белгесе, Зиннур ничек авырган, мин дә тап шундай симптом дип. Ул аңлавымча әле һаман да авыру шикелле. Эльвира Искәндәровна шулай ук әле тизрәк. Бүген маршруткала маскаһыз кешеләр күп булды, халык ахыры ышанмай дигән. Ирина я да был ничек менә бердәм Россия фикаһының халык контролерлары ул даими рәвештә үзенең рейдтан узгарып тора, ул халыкка бару итмәшкеле. Ул ни өчендер менә уйлайдар, мугай мине ошо сир урау үтер дип уйлай, бөтәһенә. Шул диклем ышаныс ул кайдан киләлер инде ул халыкта. Әлбәттә ул якын туганы авырыха, үзләре беләсәк инде ул әлбәттә. Шунда кидә баш. Зиннурдың иҗатына был сир тәэсир итәсәкме дип язалар. Тәэсир итә дип, гомумән үзеңдә ошондай осырларда уйлана башлайһың инде, яшәү турында, үләү турында. Гомумән без ни өчен без дөньяга килгәнбез икән? Шуга алдагы тормышта, алдагы иҗатта шундай һорауларга бәлки игътибарлырак булыр фикер туа инде ул башта. Менә булай эшләгән ише һәм эшләйбез инде, әле яңа спектакль репетировать итә башлый. Мин телефонда шылтыратып кына бәйләнделәр. Әйе, Зиннур, дәвам итегез. Әйе. Ниндәй көйләп ултырганмын, оказывается, ишетелмәгән уже. Әйе, мин телефонга шылтыратам. Кайсы урында туктаны? Һөйлә, кайсы yerеннән баһала. Без аңларбыз. Иҗатка килгәндә инде. Мин иҗатка килгәндә әйтәм, менә гомумән ошондай осырларда һин үзеңнең был дөньяга ни өчен килгәнең, гомумән безнең яшәүбез турында уйлана башлайсың. Әлбәттә инде алдагы иҗатта бәлки шул һорауларга ныграк игътибар итеп микән кешегә лә безнең иң дәүләттә тамашасыбызга бит инде фикер иткерү дип әйтәйек микән. Шул менә үзеңнең ни өчен бу дөньяга килгән һәм нисек һин уны яшәп үтәргә тиешең. Чөнки һинең бүген булма, иртәгәме, или 20 елданмы, или 40 елданмы барыбер нимә килеп итәсәкме, бәлки шул һораулар күбрәк туа башлайдыр шундай усырларда. Монда хәтта Зиннур һин аңлайдар, ковид турында спектакль иҗат ителер бәлки диләр. Был теге тәкъдим рәвешендә. Әйе. Гомумән ковид булмаһа ла, моны эпидемия, пандемия нисек ул кешелеккә йогынты яһай, бик кызыклы тема мәсәлән. Зиннур, менә дәвахананың исендә нисегрәк ковид менән сирләүчеләр күп кеше төрле сөйләй инде. Анда кайһы берәүләр идәндә ята диләр, кайһылары нисек әйтергә, табиблар хәзер инде
öğrenip de bitkender, әллә һәр берегенә 7 игътибар да йоклыйлар бит инде. Менә үз мисалыгыздан әйтегез әле. Ысынлап та безнең Өфө, шулай Башкортстан дәваханаларында ничек карайлар ковид авыруына? Мин Стәрлелә яттым, шуныһы гына нимә, Стәрлетамак нимәһендә ковид госпиталь дип атала инде, патриотический урамында Машзавод нимәһе больницага. Нимә әйтәм килә, мин иң тәүрәттә бөтен врачларга һәм медсестраларга, бөтен менә медперсоналга олы рәхмәт әйткем килә. Чөнки улар искиткеч нимәләрдә эшләйләр инде. Ул бөтенләй экипированный, тын алып булмай ул нимәләрдә. Күп кеше сирләй, күп кеше үзенә игътибар һорай, һәр бере кыскыра, палаталардан сакыралар, нитәләр. Уларга ысынлап та нык кыен, һәм улар үз эшен эшләргә тырыша. Әмма ул тырышуда ла үзенең нескәлектәре бар инде. Өлгереп итмәйдәрме, нитмәйдәрме, шундай моментлар тоже булгыла инде. Но ул үзләрендә проблема түгел. Кайсы берәүләре менә без күрһенеп тә һөйләйләр, безгә әзрәк зарплатабызды кистеләр дип, менә мәсәлән, шундай нимәләр дә булды инде. Без менә әле килдек суткага, үзебезнең гаиләбезне күрмәйбез бөтенләй. Ул вакытта нидер булып, улар суткага килә башлана. Врачлар, докторлар, табиблар килә бер атнага, по-моему, 2 атнагамы, а медсестралар суткага киләләр. Улар сутка һайын алышынып торалар. Әллә белмәйм, нисегрәк булыр, кире нитергә микән, күп кеше отказываться итә дип әйтәләр инде улар үзләре лә. Но булай гомумән мин менә 2 катта яттым, 5нче кат тяжелыйлар нимәһендә инде менә шул беренче барып элеккәндән алып. Унда әлбәттә инде более реаниматолог, более нимәрәк, мобильныйрак врачлар эшләй иде. Һәм шул кислородка нимәгә, һәм ул әзрәк еңеләй булһа, уже үстереп бирәләр. Даже 3нче катка күстем, онда еңелрәк яталар инде, онда инде әзрәк икенче хәл инде. Гомумән больницалар миңа калһа организацион яктан бар һораулар, нисек уларга. Менә ул кешелекле гомумән врачларның эшләве бер нимә килтермәс. Улар бик тырыш. Ысыннар менә безгә карап торган әле тамашачыларга индирект теләктәре булыр, хакланганда Ходай үзе хаклармын дигән бит инде. Шуңа да менә үзеңнең уже башыңдан үткәргән һәм әле үткәреп бетмәһәң дә, барыбер әле хәл яхшыруга барган бит инде. Хәзер һин беләсең, һәрберебез без үзебезнең кеше үз хатаһында ничек әйтергә өйрәнә, укый, белемнәрен камиллаштыра бит инде. Бәлки һин дә хәзер заманында üşемәгән булһаң, бәлки авырмас та инең. Хәзер менә ошыларны бөтенләй күз уңында тотып, бездә карап торган тамашачыларга теләкләрен җиткерәм. Ярар, минеңсә иң тәүрәттә үзеңнең организмыңды ошо авыру белән осрашуга әзерләргә кирәк. Ә ул осрашу барыбер буласак. Кемдеңдер ул еңел үтәсәк, 7 көн эчендә генә сыгасак, кемдер озакка һузыласак. Озакка һузыла үзеңнең һинең эсеңдә булган авырударың булһа инде. Кемдеңдер сахарный диабет, кемдеңдер там бер орган авырта, икенче орган авырта. Менә шул органнарны һин авырмаһаң да хәзер әле әзерләй башларга кирәк. Ул органнарны давалап, ныграк итергә кирәк. Әзерләү инде дип әйтәм микән, шул авырган органыңды. Гомумән, унан һуң иммунитет һәм үзеңнең организмды витаминдар менән перебор менән түгел, рәтләп, матур итеп, врачлар менән кәңәшләшеп, витамин, минерал һәм нимәләр менән үзеңнең организмыңды әзерләргә кирәк. Чөнки ул вирус урап булһа ла, касан да булһа ла, бөтәбезгә лә барып җитәсәк. Ну, әлеге клиническая картина минеңсә шуга алып бара. Әлеге мәлдә ниндирәк витаминдар эсәң һәм үз иммунитетың өстендә ничегрәк эшләйң? Беренчедән иң кирәк витамин әйтәләр D дигән. Минимум D. Минимум 5000 единиц в день дип әйтәләр. Икенче витамин C. Ул беләгезне тоже организмда нит икән, самый витаминнардан бере бит инде. Шуннан цинк, селен дигән витамин. Гомумән мин еще алдым үземә витаминно-минеральный комплекс инде, уже йыелган бөтен нимәләрдә. Тоже әйбәтен алдым инде, арзан түгел. Шул иң тәүрәттә ошо витаминдарга игътибар итәргә кирәк. Монда әле Наилә апай Сафаргулова яза безгә, егетләр сирләмәгез инде, зинһар, һез бит безнең киләсәк, хакланып йөрүгез рәхмәт. Наилә Булхаевна хәзерләгәнгезгә теләктәребез. Шул әзерләнергә, дистанция хакларга, маскаларны йөрүтергә мин тәкъдим итәм бөтен кешеләргә инде, тамашачыларыбызга. Хакланып кына бер үк үзегезне әзерләп йөрегез.
Зиндар ayda biz sizga tezroq havug'ib tuzalirga nasib etsin. Hemen hali tag'la birgina Harov keldi. Zinnur Faridovichga kengashlar uchun zo'r deb rahmat. O'zi turganda gana o'ylamaysa, boshqalarda da qayg'irtam. U foydasi deydi. Havug'ib qana bitirga yazan tegib Ismagilova Farida ismli bizning tomoshabimiz yozgan. Aytganda Zinnur mana Kabit bilan avrugan kishiga tigi qirim bilan qaray boshlaydilar. Bu jihatdan sizga qarata nisiga xalq. Бүгін ишикка шақырар үгер тоқылданларында. Ишикта сам ике бір яшкина кіші тұрайынды. Мұндағы вентиляцияны немеме үйсіне проверяйді. Мин маскала. Вы болеете? Бірінші сұрам. Мен там уже переболел. Не-не-не, инмейбіз, бас как немен тілерді икелеушіп, югіріп сығып қасып кеттілер. Шыл болды енді. А бұлай икінсі ерде сұраған жоқындай. Зиннур тағыла мына қазір бетін дәресейді ковидқа қаршы вакцина ойлап таптылар, оны бір икеу бар тедер, тәжірибе өткералар. Әгер де мәгер хәзірге тақдим етсәләр, мына шу вакцинаны үдігізді тәжірибе рәуішінде халдырып қарарға әдір хәгетме? Мына бұл икенсе, бірінші Гамалеевскіні уже критиковать тұттылар. Мына икенсехін әлігі вақытта насар түгіл деп айтып келелер енді. Әлбетте оның өзінің клинический испытанияларда һәм немелердің үтіп бүткәс ысынлап та эшләгән вакцина булдырылды деп әйтһә, минеңсә вакцинаны эшләргә кирәк булыр дип уйлыйм. И, наверное, күпселек иң беренче рәттән безнең улы буын кешеләребезгә. Чөнки уларга бул бит тагы ла катырак бул авыру. Мин үземә килгәндә миңа калган мин әле антителдар Алла бирһә булга дип өметләнеп битте. Алдагы көндә авырмаска итеп исәбендә. Но мин үземдә вакцинация булга куясакмын. Зиннур, тизрәк төзәлеп сыгыз, һез алда зур эшләр көтә, зур әле таулар артылаһы бар. Шулай дип минең әңгәмәсем заман драматургия һәм режиссура һәүдәгенең художник җитәкчесе Зиннур Сөләйманов булды. Уңышлар Зиннур. Әле авырмай, рәхмәт. Шулай булай. Шулай сираттагы минең әңгәмәсемдә әле Мифтахиддинов булыр, Шәһид мен хәбәренең белән бәйданышка сыгайым, әйтеп карайбыз да. Шәһидкә шулай фаразларыгызды yetkere Allah'ıdır. Şehit kayda. Aha. Kurultay Başkir akkaunтында herkes adına biz Covid turanda görüyoruz. Çünkü her bir мәгълүмат күбрәк туплаган хайын, халкыбыз күбрәк мәгълүматлы булган хайын ул көчлерәк булса, һәм менә безнең әңгәмәсебез Шәһид Мифтахиддинов килеп чыкты. Шәһид, хәерле кис, сәлам. Һаумы хәзер. Хәлләр, кайфлар нисек? Аллага шөкер, бүген генә менә больницадан кайтып ултырам. Күңел шат, күтәренке кайф менән рәхәтләнеп өйдә балалар менән ялисабыз. Яра Аллага шөкер. Шәһид, һин шулай төрле саралар алып барган, егет буларак кишаранда күп йөргән битендә нисегрәк бал шир һине куып йетте дип әйтәйек. Мин ул шир кайда йөргән белһәм, ул yerдә йөрмәсеннән тибәй яуап бирәм. Белмәйм, кайдан килеп эләкте инде. Ничектер эштән кайткандан соң күзләр эштә башланы, авырта башланы. Хәл бетте, шайтып яйлап үзенең эшен эшләй башланы. Бу вирус. Әле ничә көн дәваханада яттың? 6 көн дәваханада ятып чыктым. Бүген менә чыгардылар, Аллага шөкер, хәлләр әйбәтләнгәч. Озак тотмайдар, чөнки озак тоталар икенче вирустар килеп атаковать итәргә мөмкинлекләр бар, тизрәк хавыккас чыгару юлын карайлар. Ул Шәһид менә озак тотмай дигән буенча шулай төрле имеш-мимешләр дә йөрүтендә. Күп кеше әйтә инде, ямгыһы халырга урын юк кешене, шуга ла тизрәк кеше юнәлеп үтәме, юкмы, тизрәк артына тиеп чыгарга карайлар диләр. Һин әле үзеңне тулыһынча ковидтан котылдым дип әйтә алаһыңмы?
Толығынша ковидтан құтылдым деп айта алмаймын, чөнки мына әлеге тиклем әңгәмәшебез Зиннур әйтмешләй, без әлеге вакытта реабилитацион вакыт башлана безнең. Безнең самый главный врачтар больницала безнең авыру менән авыруды температураны төшерделәр, сыналышты яйга алдылар. Үзебезне әзрәк тонуска индергәндән соң кайтарырга тырышалар, чөнки өйдә дальше реабилитация үтә. Больницала 2 азна ятудан юк дигән. Кайсы дәваханала? 22-нче дәваханала яттым. Кешегә килгән чакта палаталар менә безнең 5 орынлы палата булды. Biz 2 gün генә 5 кеше булдык. Калган көндәрдә безнең 3 кеше. Һәр бер палаталарда шул урындар бар. Кешеләр килеп тора, китеп тора, чыгарып торалар, һавыгып торалар дигәндәй. Интернет челтәрләренә ышансаң, безнең коридорда яткан кешеләр булмады. Аллага шөкер, коридорда свободный булды. Рәхәтләнеп коридорда йөренек. Biz mana ябай кешеләр урамда йөргән кешеләр социаль дистанция саклау һәр вакыт күзеңдә тоторга тиеш. Дәваханалар ничек менә бер палатасында 3-5 кеше ята. Бу социаль дистанцияны саклау мөмкинме? Безнең һәр бер караваттың арасында, наверное, 1,5 метра, 2 метр урын булды. Дистанция саклана. Ул менә битлектә масканы көндез дә киеп йөрәһәң, төндә дә киеп яту мөмкин түгелдер инде ул. Барыбер менә ничек ул менә авырган синең эргәңдә тагыла бер 3-4 кеше шул ук сир менән авырган, бер үк таналган, әле яй түгел бит инде, тәгәрә ябык, бөтә менә төрле яктан килгән вирустарды барыбыз да уларга мәҗбүр бит инде. Ничек, ниндәй хис тугылар менә шул вакытта? Больница килеп ингәс тә ул һинең маскаңды алып ташлыйлар. Әлеге көндәлек маскаңды онда кидермәйләр һиңа. Унан толк юк. Чөнки бөтәһелә шул һава менән тынала, бөтәһелә юткерә, бөтәһелә үзләренең вирустарын шул һавага чыгаралар. Син шул һава менән барыбер тыналаһың, тыналмайһың түгел, мәҗбүр бүтәнчә не юк, форсат юк дип әйтәйек. Икенче һава менән тыналарга. Шулай да безнең кислородтар һәрберебезнең үзенең кислородтары булды. Көндә бер 3-4 тапкыр кислород менән тыналып ятып ала торгайнык. Көндә булды ковид менән көрәшүең әллә һинән дә ныграк хызланыбрак үткәргән кешеләр бармы менә? Ничек тәфсиратлар ортаклаша, ничек ул? Менә дөресен генә әйткәндә бер хәл булды. Мин барып ингәндә ул егет реанимациягә киткәндәр инде. Әмма ләкин оның сопутствующий авырулары булганга күрә, уга кыйынрак булды. Һәм ул реанимациялә әлеге көндә тиклем реанимациялә ята. Нимә хәл шатландыра, ул ИВЛда түгел, ул кислород менән генә, просто кислород менән генә тынала. Врачтарның төпле карамаганда. Әлеге минуттарда шулай бер байтак кешеләр карап утыралар. Арслан Кырымсулин карап утыра. Арслан кыстым сәлам. Мин шулай ук теге актер буларак та һәләтләрне белә бит. Инде малай хакланып йөргән, күрәңме? Ошындагы безнең Хакалтай гына, матур гына агайларыбыз, шәп кенә егетләребез. Менә ошондай егетләрдә дә сир йыга, шуга да хакланып йөрергә кирәк. Бу инде теге балалар әлбәттә ул әллә ни игътибар итмәйләр бит инде. Без менә өлкәннәр ошо башка килеп купкас кына адырак курка башлайбыз, шулай бит. Шәй дөресен генә әйт әле. Хакландыңмы һин алдан? Әллә ничек әйтергә? Яра мине урап үтеп дип йөреп атып, үзеңнең игътибарсызлыгың арканда килеп каптырдымы бу сир? Дөресен генә әйткәндә, мин баштан башланган сакта бу сиргә ышанмадым, дөресен әйтәм. Ничектер, ниндәйдер без политический подвох дип уйлай торгайным. Шуннан икенче не башлангач, икенче осоры уже әзрәк маскалар кия башладым, күп җирләрдә йөрүмәнем. Но шулай да дөресен генә әйткәндә ныклап акланмадым.
Шуның аркасында ла килеп эләкте был шир. Хәзер бөтәһенә лә ныклап әйтә алам, был шир ысынлап та бар, был ысынлап та бик куркыныч, бик авыр үткәрә торган ширләрдән берсе, шуңа күрә һакланыгыз, дуслар, якындарыгызды һаклагыз, ата-әниләрегезне һаклагыз. Һакланганды Аллаһ Тәгалә һаклармын дигән, шуңа һакланайык дуслар. Ниндирәк дәвалар дәвалана, Сәйд? Әлеге көндә бүген генә чыктым, бит инде, күбрәк цифтриаксон, нәйзәр куйдылар, гормон дигән препараттар инде канды рәҗәйтә торган һәм системалар көнне 2 тапкыр система берничә штук дип әйтәйек, күп булды дарулар. Менә әлеге көндә веналар 2 яктан да күп арт авырта, ултыра булмай дигәндәй. Хәзер менә өйгә кайткач, витаминдар, Зиннур әйтмешләй, шул әйткән витаминдар бөтәһен дә миңа язып бирделәр. Шул витаминдар менән без хәрбәлче дәвалаткан реабилитация үтәчәкбез. Машалlah, Зиннур әле үз фикерендә җиткерә, врачлар коридорга сыкканда маска кигез, чөнки теге ушка бәдрәфкә барганда яңа вирус эләктерүегез бар дип, шуннан һин һавыгып бөттең генә дигәндә яңадан яңа килгән кешенән үстәлеп китү көчәя диләр. Дөрес, Дексаметазон диләр. Дексаметазон бу шулай Куран. Бар уларында. Курантил исәме? Ничек? Курантил исәме? Хан шуйга көбүн сәнимә. Курантил юк, курантилдар аптекаларда юк. Шуңа күрә без кардиомагнил алдык. Кардиомагнил иртәле, кичле бершәр таблетка эчәбез. Әлеге мәлдә гаиләң нисегрәк икенче изолировать итәргә мөмкинлек булдымы, әллә улар әле һинең белән бер өйдәме? Башлан авыру башлагач та изолировать итү турында берендә дә уй булманы. Улар да гаиләлә мин өченче кеше булып авырый башладым. Мин берсе хатыным авырды, потом улым авырды, шуны миңа генә килеп эләкте. Улар бөтәһе лә еңел генә үткәрде. Шуңа күрә самоизоляция дигән нәмә булманы. Улар бүгенгә Аллаһка шөкер хаудар, исән хаудар. Хәзер күмәкләшеп, бергәләшеп реабилитация үтәбез инде улар менән дә. Шуңа күрә бергә дә чыгып китеп булмай өйдән. Нинди витаминдар кулланаһыгыз дип язалар һорыйлар. Витаминдарга килгәндә Зиннур әйтмешләй, D, витамин D, 5000 единиц, шуннан цинк, инде әле ошо. Хәзер капыл гына искә төшмәй. Шәһидин шулай менә төрле саралар алып барысы кеше буларак ничек уйлайсың, менә шу саралар үткәргән вакытта анда 50 100-дәр, 130-шар кына ултыра бит инде шул замандарда, шул вакытларда электриу ихтимал инеме? Ягыһын шундай мәҗлесләр булды, 100-дән ашу. Әмма ләкин унда ягылык булгангамы, көндәр эсе булгангамы, уның турында уйлау дигән нәмә булманы, чөнки тизрәк ул вакытта хәзер безнең акча беткән чак, бюджет кәсәләп беткән чак, шуга ничек тә булса гаиләне кара кирәк, ничек тә булса акча эшләр кирәк дигән уйлар менән, фикерләр менән янып яшәнек. Хәзерге көндә инде менә яңа елдар турында, корпоративлар турында үзләр башландылар. Мин хәзер әлбәттә уйлайм, алыргамы, алмаскамы? Чөнки уны алудан фәтва юк, әгәр һин авырасаң, шул 15-20 мең акчаң осып чыгып китә. Лучше өйдә генә утырып, матур гына итеп үткәреп ебәрәйек, Алла бирһә бу авыруларны еңәйек, адактан яйлап үзебезнең байрамнарны, гомер байрамнарыбызны үткәрәбез әле. Авырып төзәлгән кешенең иммунитеты бар ук какшай, ул донор да була ала диләр бит инде ул кешене. Һез әле үзегез донорлык тәкъдим итсәләр, донор булырга ризаһызмы? Мин гомумән әйткәндә үзем донормын. Ай һайын тиерлек 2 аднага бер кан биреп торам, плазма биреп торам. Мин ничектер шулай итеп башка кемдер мәҗбүр шул кандарга, плазмаларга, миңларга ярдәм итәргә тырышам. Хәзерге көндә әгәр дә минең канымда антитела бар икән, минең каным
кемгәлер плазма минең кемгәлер ярдәм итә икән, ни өчен бирмәскә, рәхәтләнеп ярдәм итәчәкмен. Синең тирәләге якын дусларың, танышларың арасында шулай серләүчеләр бармы? Һәм уларның һөйләү буенча, улар ничегрәк үткәрделәр менә шу сирдә? Әргә тирәлә авыр итеп үткәргән кешеләр булманы. Еңелсә, кемдеңдер бер-ике көн, кемдеңдер просто есть тәм югалткан, әмма ләкин эшкә йөргән дигән һымак. Шундайрак нидер бар, гомумән минеке һымак авыр итеп үткәргән кешеләр юк. Уларның карамагы миңа, улар көндә мин больницага килеп эләккәндән һуң миңа шылтырата башлаганнар. Уларга тоже аңлатырга тырышам, менә был ысын, это реальность, егетләр, кызлар. Шапкага закидательский ни түгел. Матурлап карап йөрегез, хакланыгыз дип, уларга үземнең фикерләремне, уйларымны әйтеп тордым. Башланган заманда язгы мизгелдә ышанманым дип, синең күп кеше ышанман, беләңме? Мин ана шундай кешеләр өчен ышанһындар, өчен әйтәм, үземнең тугандарымды әрләгән видеоны инде күргәнеңдә мугай, мин шул замандарда ук белә идем. Һәм шунда ук мен бөтәһен дә игътибарлырак сәламәтлекләренә карарга сакыра идем, әле лә сакырам. Һәм әйтәм бит, дуга укыган һайын искермәк иде, шугала аны без кат-кат һөйләргә тиешбез. Шул әле әйткәндә менә социаль сетьләргә инсектым, Зиннурга инһәм, бу Зиннур шикәбит турында беренче пост алган. Шул ук тышкарыкта каналган фотоларым белән һиңа Инстаграмда инсектым, бер фото, бер пост алмаганың яшердеңме? Нимә өчен халыкка былтырла кычкырып бәян иттерүзе кирәкле һанаманың? Мин дөресен генә әйткәндә, больницаның беренче көндән башлап эләккәндән мин блок алып бардым. Мин ни алмадым, мин сториста. Сториста. Мин булган ничек килеп эләктем, нинди симптомдары менән булган нәмәне язып, һәрбер көндүң дневник сымак алып бардым блок. Бүгенге көнгә тиклем. Һәм күп сораулар килде, күп нидер кәңәшләр килде, күп нидер нимәле ул хорайдар больница турында. Гомумән шул көндәлектә мин больница торышында, врачларның торышында һәм нинди дарулар алгандарын да бөтәһен дә алып бардым. Клара исемле безнең тамашачыда кардиомагнезды иртә кис берәр таблетка эчтегезме һәм дозаһы нинди әйтеп язган? Минем хатыным астан һезгә язган кардиомагнез 150 грамм иртәле кисле бершәр таблетка эчеп тордык. Хәзер дә эчәбез инде. Продолжительность бер ай где-то. Компьютер томография үткәнең бармы? Ничегрәк үткән? Үттем, шул катта үткәндән һуң мин больницага эләктем. 25% поражение легких двухсторонних. Инде минем шуны үтеп кайттым да, мин хәлсез каланым. Сутараттым, 85-кә төшеп китте, температура күтәрелде 39-га. Хәл бетте, скорый сакырып, терапевтка звонить итеп, терапевт скорый сакырып, скорый сагат 6 сагат эчендә сак килеп бетте. Шуны апарып больницага алдылар. Әле кабаттан ошо КТ үтергә мөмкинлек булдымы? Укаңды яңадан тикшертергә теләмәйеңме? Дөресен әйткәндә, КТ хәзерге вакытта уны тикшерү дөрес түгел, чөнки безнең үпкәләребез әлеге вакытта әле юнәлмәгән дип әйтәйек. Ул 3-4 ай эчендә генә яйлап һәйбәт тенденциямән юнәлеп китәчәк. Шуңа күрә КТ үтүдең фәтвәһе әлегә юк. 3-4 айдан үтәргә мөмкинчелек бар. Монда безнең шулай дус егет Фергат Гарипов яда актер, Мәскәү ресмендәге бер академия драма театры артисты спирт ярдәм итә диләр. Фейкме, әллә сынмы? Дөресен генә әйткәндә, менә медсестралардан, врачлардан мин шул больница вакытында шуның турында һораштым. Улар әйтә, без һәрберебез үзебезнең респираторларга спирт менән эштән обрабатывать итәбез. Ол, во-первых, ингаляция легких, во-вторых, вирустар инмей.
деген хагымта менен аңлаттылар. Бульбулятор эшләргә тип әйтәләр, ярдәм итәм икән дип дия берәү. Кинябаева. Оныһын белмәйм, әйтә алмайм. Шуңа барып итмәнә гәле. Әлбәттә, миндә ишеткәнем турында без ау Мин әлбәттә шулай ишеткәнем бар. Кемдер әйтә, теге тәмәке тартһаң, янәһе үпкәгә утырмай диләр. Кемдер спирт иткәргә диләр. Әлбәттә, ул халык медицинаһы был осракта ярдәм итәме, юкмы икәнен әйтеп булмай. Ул гына минең әңгәмәсем медицина фәннәре докторы, шулай ук вирусолог, иммунолог Марсель Марат улы Тойгынов булган. Ул шулай ук бик файдалы гына фикерләрне иткәрде тамашачыларында, кат-кат соранлар, радактан да әңгәмәне сайтка һалганнарның шулай хорозларын биреп тордылар. Һәм ул шунда ниндидер дарулар да әйтте, нисә вентилятор эшләү буенча фикерләрем ортаклашмаган. Шулай ук имбир ярдәм итә дип әйтте. Мин аны күптән дә ишеткәнем бар. Имбир менән һиндуссыңмы? Имбир, лимон. Имбир менән доспыз, имбир менән лимон менән гел кайнатма эшләп эчәбез. Иммунитетты поддерживать итеп торырга тырышабыз. Bunday вакыттарда, осрактарда ешрак инде. Тагын нимә әйткем килә, безгә үпкәләрне тазартырга һәм авыруга дусар булмас өчен безгә упражнениялар ярдәм итә. Врачлар да үзләре әйтәләр, мин Стрельникова буенча упражнениялар эшләнем үпкәгә. Тын юлышына. Нисегрәк әйтәләр, менә шулай Илбер Искәндәрнияда дыхательный гимнастика эшләргә кирәк диләр. Менә шул, как раз. Ирек менә, мин шулай гына шөгыльләнергә теләйм. Ул кемгә кирәк булса, мин сезгә системаһын җибәрергә могу, ничек эшләнә, турай эфирда бәлки, наверное, дөрес. Юк, миңа һүз белән генә аңлатсаң, мин үзем эшләймен. Мин аңлай торган кеше ул. Аңлай торган. В общем, Танау менән таналабыз. Танау менән таналабыз, авыздан чыгарабыз. 8 раз по 4 подхода. Шунан бу беренче упражнение. Икенче упражнение тоже баш менән. Тоже 8 тапкыр. И бар тагыла бер движение, ул торып эшләнә. Без шайтып эшләйбез инде. Ул безнең актерлык һөнәреннән калган нәйләр, упражнениялар, үпкәгә дыхательный гимнастикалар. Шуларны искә төшереп, шул гимнастиканы эшләп яттым больницага. Андыз иң яхшы диләр дип әйтәләр, Радмир Дәүләтбаев яза. Андыз ярдәм итә микән, аның эшкәне бармы? Мин андыз нимә икәнде дөресен әйткәндә белмәйм. Файдалы беләннәр дип инде. Заказларын күп яндым дип кыралар. Заказдар бул особенно июль, август бик югалтуларга күп булды. Битәһеле, Аллага шөкер, икенче сезоннарга күчерделәр, берәһеле теге акчаларын кире алманнар дигәндәй. Шуны һәммәне генә канәгатьләндерде. Әгәр дә битәһеле отказать иткән кешеләр кире акчаларын сорый башлагалар, ул вакытта кайнар. Менә безнең шулай бәйрәмстә сүзләрендә Курултай аккаунтында безнең әле тура трансляция бар, безнең Инстаграмда әле тура эфирда, шул параллель рәвештә ВКонтактеда бара. Курай уйнарга кирәк динеләр бит тибәдә Лилия Ишемболова. Ул сынапта Курай уйнарга кирәк икәнлеге мин искәнем бар. Узган азанлар бүтән шул медицина фәннәре докторы Марсель Марат Тойгынов та әйткәне. Курай уйный беләмме? Курайда хәзгырта беләбез, уйный белмәйбез. Менә язалар андызы русча дивисил була дип. Рәхмәт Радмир Дәүләтбаевка. Ул кай вакыт теге атамаларды капыл гына русча башкача белеп әйтте. Шулай хөрмәтле дуслар, минең әңгәмәсем актер байрам сараларын оештыручы Малабарысы Шәһит Мифтахетдинов.
Ниндәй терәктәр булыр бездә карап торган тамашачыларга шаһит. Иң беренче бүгенге көндә мине һауыктырып чыгарган врач апайларга, медсестраларга бөтенләй олы рәхмәтемне белдерәм килә. Чөнки олар ысынлап үзләренең эшләренә мөкиббән булып, эшләрен яратып эшләмәһәләр, бәлки кылганыч хәлләр күбрәк булыр иде. Шуңа күрә уларга дөресен генә әйткәндә, при жизни нужно ставить памятник дип әйтәйек. Чөнки был авыру, был куркыныч авырулар бигрәк гыйбрәтләнәһең больницала ысынында. Өйдә утырган чакта телевизордан караганда ул куркыныч түгел. Шунда барып эләкһәң, ул врачлар ничек шул авыру менән көрәшәләр, шул вакытта гына аңлайһың ысын барлыкты. Шуңа күрә мин уларга олы рәхмәтемне белдерәм. Авырмаһындар, хәзланмаһындар, гаиләләре бәхетле булган, үзләре бәхетле булып, матур итеп яшәһеннәр. Бер вакытта теге йөзләреннән елмаю китмәһен. Барыбызда хакланыгыз, нык куркыныч авыру, үлеп терелдем дип әйтәсмәттә Илгәрәй Исмәгыйль һәргәле исәнлек табып теләбез. Һәм Рәхимә Үләбаева, Казак табибы Айна Бакиева Instagramда бик күп кешене коткарып алган, оның кәңәшләре бик урынлы һәм дә ябай. Һәм Клара исемле ханым яза, шар өрүгә кирәк, мөнсәбәт теге шар өрү буенча шулай табиблардан ишкәнебез бар. Менә шундайрак теге белгән өйрәтә, белмәгән өйрәнә диләр бит. Шугала күбрәк ошондай кәңәшләргә кулак салайык. Әлбәттә, самананы арттырырга кирәкмәйдер инде. Мин теге куркам, кайбер вакытта харымхакты һауда кайнатып, 3 көн тутып, нимәләр халып эсергә дип, ул бит теге без короче коронавирус еңәбез дип безнең организмыбыз бит, организмы бер үпкәнәм тышта тагыла безнең аппарат бик күп. Шугала теге бер рәхәттең бер михнәте тидәр, бер агзаны теге дәвалайбыз дип, моныһында саманан тыш ашап, исеп, без икенче агзаларыбызга зыян китермәйек инде. Шугала бик хак кына булай. Хәзер сидә баштаның мөшәһид дип әйтәләр. Радмир, мин естеле, тәмделе югалтманым, Аллага шөкер, барыһы да миндә булды. Шуңа күрә нормально. Шулай. Рәхмәт шаһид. Бергә, безнең бергә булганыгыз өчен авырмагыз, дәгә төзәлегез тизрәк, гаиләңә күп итеп сәлам. Һәм булыр алда безне байрамдар көтәрдә, атланып үткәрергә, байрам итәргә насип иткән. Амин, я Аллаһ. Ярый, хавлыгыз. Шаһид менән хушлаша. Хөрмәтле достар, шулай итеп, безне карап торган бөтә алган тамашачыларыбызга исәнлек саулык теләйбез. Курултай Башкир, Бөтенләй башкортлары курултайы аккаунтларында, бәйләнешле селтәрендә, шулай Instagramда без адна хайын һәр кесе адна көндө менә шундай әңгәмәләр алып барырга булдык. Чөнки күбрәк һөйләгән хайын, күбрәк халык мәгълүматлар туплаган хайын, рус әйтәләр бит, информируем, тот вооружен дип. Шугала без күбрәк мәгълүматлы белергә тиешбез. Ошондай үз мисалында татыган кешеләрнең фикерләре күптәре безгә файдага булыр һәм килә аднага без табиблар менән әңгәмә оештырасак, шулай сираттагы безнең ардаклы агай-апайларыбыз үзләренең фикерләрен җиткерделәр. Ихлас күңелдән улар менән аралашырбыз. Танау менән тын алабыз, күкрәкте күтәреп, авыздан сыгарабыз, иркен итеп тибәдә Маһира Кулһайна. Хреновина, огонек, имбирь, эстән йылыта.